Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, халкыбызның яшәеше, буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада Казанда мәктәп һәм тәрбияле киләчәк конференциясе узды. Без бу Россиянең гражданнары, шулай ук беркемнән дә аерылып тормыйбыз, кушылганча салымнарын да түлибез. Демәк, безнең дә хокуклар тулысынча үтәлергә тиеш дип саныйбыз. Минем Токташ, премьера. Аның иң тетергече шул да, ул шигырьләрендә бер төстә булса, хатларында, истәлекләрдә без гомумән икенче кешене күрәбез. Бөек Ватан сугышына кадәр салынган йорт тарихы. Көткән иде, что папа пришлет, безгә хат җибәрер дип. Патшаның это хат түгел әйтәте. Нимә? Похоронка. Кызылорда татарлары яныннан. Семьясында иранырга кирәк дип мин уйлыйм. Татарча иранасы киләләр. Алла тизлек. Яшьләр һәм моң. Сөйенеп әйтә алабыз. Әйбәт, көчле тавышлар бар. Инде уку елы да тәмамланып килә. Тиздән мәктәпләрдә соңгы кыңгырау яңгырар. Нәтиҗәләр ясар, киләчәккә планнар кора торган чор. Әлеге максатларны күздә тотып, Казанда актив мөселман ата-аналары төркеме мәктәп һәм тәрбияле киләчәк дип аталган төбәкара конференция оештырды. Киләчәктә милли мәгариф, тәрбия өлкәсендә булган хаталарны ничек кабатланмаска, балаларда татар теленә кызыксынуны ничек үстерергә дигән мәсьәләләрне үз иченә алган иде ул. Конференция эшен хәбәрчебез Гөлия Садыкова күзәтте. Киләчәк яшьләрдә дип еш кабатлыйбыз, ләкин киләчәкнең нинди булуы хәзерге чор кешеләре кулында. Ул ышанычлымы? Мәктәп һәм тәрбияле киләчәк дип исемләнгән конференция нәкъ менә әлеге мәсьәләне алгы планга куйды. Оештыручылар мәгариф ассоциациясе, Татполит концептуаль майданчыгы, Татарстан Аксакаллар шурасы, татар ата-аналары берләшмәсе, залда Россия төбәкләре һәм Татарстан Республикасы районнарының актив җәмәгать эшлеклеләре, галимнәр, мәгариф, дин вәкилләре, ата-аналар. Үзәктә көн кадагындагы ике тема: милли мәгариф һәм мәктәпләрдә яулык кию. Татар теле дәресләре белән бәйле проблема туганчы тыныч халәттә булганбыз. Ана теленең аяныч хәлен күрмәгәнбез ди Ширмешән районыннан килгән җәмәгать эшлеклесе Фирдәүс Галиева. Шуннан соң бакчаларда сорашып йөри башладык. Үзегезнең балагызны татарча тәрбияләргә телисезме? Шундыйрак сораулар куеп, инде ата-аналардан сорашулар үткәрергә уйладык. Анкеталар әзерләдек тә, аларны бакчаларга тараттык. Ширмешәндә барлыгы 5 бакча, әйтеп бетерергә кирәк. Шуларның берсе татар бакчасы санала. Барлыгы 241 татар баласы тәрбияләнә менә шушы 5 бакчага, шуларның 34-генә баласын татарча тәрбияләргә телим дип шушы язуларны безгә җиб куйдылар. Хатлар яздык, әти-әниләр белән эшне көчәйттек, район мәгариф бүлегенә барып аңлаттык. Нәтиҗәсе бар ди ул. Нәтиҗәдә һәрбер сөйләшкән ата-ана баласын татарча тәрбияләргә тели булып чыкты. Ләкин безнең Ширмешәндә беркем дә менә хәзер тотам да бакчада ул татар төркемнәрен ясыйм дип тормый. Хат яздым татар конгрессы җитәкчесе Шайх Разиев исеменә. 2-3 атнадан мәгариф министрлыгы миңа җавап бирде. Җавапта булай язылган иде: Ширмешән район башкарма комитеты каршында оештырылган мәгариф бүлеге алда һәрбер урыс бакчасында берәр татарча тәрбияләүче төркем ачарга ниятли дип. Менә шундый җавап килгәч, мин инде шатландым. Димәк, без кузгалды димен. Шулай ук үз чыгышында адвокат Руслан Нагыев та күп нәрсәнең үзебездән торганлыгын билгеләп үтте. Татар теле белән туган проблема моңа мисал диде ул. Борьба с татарским просто сдана без боя, так скажем, да, в кавычках. Вот. Я считаю, что суды просто должны были быть завалены исками, потому что обязательно преподавание государственного языка, да, отмена этого преподавания, конечно же, нарушение Конституции и федеральных законодательств, прежде всего. Кроме того, еще и татарстанского законодательства. Вот, потому что, согласно Конституции, республики имеет право устанавливать свои государственные языки, имеет право вводить обязательно преподавание государственных языков республик. И, конечно же, отмена обязательного преподавания государственного языка – это нарушение закона Конституции. Мәктәптә кыз балаларының яулык кию белән бәйле булган мәсьәләсе дә күтәрелде. Закон позволяет нам, дает нам право отстаивать свои интересы в суде. Обязательно этим правом нужно воспользоваться. Всем должно быть известно, что этот вопрос в Чечне рассматривался одним из первых. И Рамзан Кадыров заявил: это наша традиция, потом каждый народ может хоть так завязывать, хоть так завязывать. Мы как завязывали, так и будем завязывать. Теперь, если законность должна быть единой по всей территории Российской Федерации, а не так, что
пензенский закон, чеченский. Вы можете так заявить, что единый должно быть? Белем бирү оешмаларында туган кыйынлыклар балаларны өйдә укытуга калдыруга мәҗбүр итә. Аның өстенлекләренә караганда кимчелекле яклары күбрәк. Бала башкалар белән аралашып үсәргә тиеш, чөнки ул яңадан соң мәктәпне бетергәннән соң ул җәмгыятькә кереп китәргә тиеш һәм моның өчен әлбәттә шартлар булырга тиеш. Ә менә Лаура 5 бала анасы, иң олысына 16 яшь, алар гаиләләре белән диндә. Мәктәптә яулык ябу мәсьәләсе белән авырлыклар булмады ди ул. Беренче класста ул әйтте, мин яулык йөри башлыйм, яулыклы йөри башлыйм. 27-нче гимназиядә ул анда класста бер генә кыз иде яулыклы, ләкин аны бик тә хөрмәт иттеләр. Инде билгеле булганча, хәзер татар милләтенең үсеш стратегиясе әзерләнә. Анда ислам диненең һәм мәгарифнең урыны дигән тема белән тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков чыгыш ясады. Инде татар стратегиясының беренче варианты безнең күз каршында күренде. Анда сез күрә аласыз. Күбрәк исламны кайтарып калдырырга тырышалар, гореф-гадәтләргә, йолаларга. Ул бит ислам дине теге мәчеттә табып утырган түгел шундыктан, анда мантык та бар, аның фикерләү юнәлеше дә бар, логикасы да бар үзенең. Һәм аннан соң ул бөтен якын көнчыгышта булган цивилизация белән бәйле. Икенче мәсьәлә ул мәгариф системасы буенча кызганыча каршы. Милли мәгариф мәсьәләсе анда шишелми. Анда теге яңа бер дип кертелә инде бердән бер табыш полилингваль укыту. Аны бүген сезгә сөйләргә утырды. Минем фикер буенча мәгариф системасы аның белән генә бәйле түгел. Безнең иң зур проблемаларның берсе татар фәнен, татар галимнәрен үстерү проблемасы. Әгәр дә ул фикерен татарча формалаштыра алмый икән, ул инде галим. Ул безнең галим түгел. Менә бүген сез әгәр дә тарих институтына барсагыз, 80% галим татарча чыгыш алмый. Конференцияда шулай ук Татарстан Республикасында полилингваль белем бирүнең эффектив механизмы, тәрбия сыйныфлары, ике теллелек, татар телле мөселман интеллигенциясын тәрбияләү кебек темалар яктыртылды. Балаларны эшкә дә тәрбияләүне оныттык җәмәгать. Эшкә тәрбияләүне оныттык. Безнең балалар эшләми, без үзебез эшләмистек. Безнең балалар эшләми, эшләтергә кирәк балаларны. Балаларны кичкеләрдән эшкә өйрәтергә кирәк. Аның бурычы булырга тиеш. Аның үзенең үтәлеше булырга тиеш. Озакта резолюция кабул ителде. Ул Россия Дәүләт Думасына, Татарстан җитәкчелегенә дә юлланачак ди оештыручылар. Мәсәлән, бер пункты булып тора, без үтенәбез Татарстанның иҗтимагый урыннарында, менә мәдәният урыннарында, балалар белән ата-аналар йөри торган урыннарда алкогольне булдырмау. Рәсәй мәгариф министрлыгында да мәсәлән татар теле әдәбияты буенча тикшерү эшләре булдырырга һәм аны аерым тармак итеп чыгарырга. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Үләрмен дә, онытырлар дип, юкка гына йөрәк янасың. Тамбов урманнары сагыныр әле, үзе үстергән бунтарь баласын. Тапшыруыбызны Хали Такташ шигырь юллары белән дәвам итәбез. 118 ел элек дөньяга аваз салган, нибары 30 ел яшәп калган, әмма татар әдәбиятын үзенең кабатланмас иҗаты белән байыткан шагыйрь. Хали Такташның иҗаты бүген тиешенчә бәяләнгәнме? Минем Такташ операсы шагыйрьне яңа көтелмәгән яклардан ачты. Премьерадан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Оклы-каралы декорацияләр, бушлык һәм караңгылык. Бөек шагыйрь Хали Такташның үлер алдыннан нинди газап кичергәнен татар халкы белә микән? Бу турыда уйланып караганы бармы? Еш кына уйлыйдым хәзергәчә дә уйлыйм. Бу кеше үзенең соңгы мизгелләрендә нәрсә уйлады, нәрсә кичерде микән дип. Нинди үкенечләре исән төште микән аның, нинди югалтулары, мин дөрес яшәдем дип уйлыйм микән ул дип. Һәм без оперда менә шу сорауга үзебезчә инде җавап бирергә тырыштык. 30 яшь булса да ул бик карт күренгән иде. Аның хисләрен күрсәтү өчен без аклы-каралы дип уйладым мин үзем. Чөнки кулъязмалар ул вакытта менә шул стильне бирә инде. Менә шуңа күрә бөтен мебельләр һәм декорациялар шул хатларны, аның хисләрен әйтергә тиеш менә. Ул хаос аның башындагы хаос. Чөнки ул арган. Бу бөтен декорациялар аның эчтәге хисләрен сөйләргә тиешләр. Минем Такташ операсын тамашачы март аеннан ук көтте.
Бу бит шундый зур машина, дөресен әйткәндә, монда оркестрның ничәгенә барысында бергә җыеп репетиция ясау шундый авыр. Чөнки монда без бер театрга кермибез, бер театрда эшләмибез. Ничектер һәрберсенең үз аерым үзенең эшли торган урыны бар. Шуңа күрә без монда зал эзләп интектек. Беренче чиратта вакыт эзләп интектек. Булай тотынгач инде ахырга таба менә бер 2 атна үзебезгә генә багышлагач, менә шунда рәхәтләнеп йөздек. Сүз уңаеннан драма театрында эшләүче Лилия Әхмәтова өчен бу дебют. Ул беренче тапкыр операга алынган. Шундый бик кызык ачыш ачты үзем өчен. Ильяс композитор буларак минем эшнең яртысын ул башкара. Чөнки актерлар җырлаганда җыр белән җырның җырга салынган хисләрне биреп минем задачаларны үтиләр. Шундый рәхәт. Миңа бик теге күп иттереп, озак иттереп аңлатасы да юк. Мин генә аңлатам. Ичке халәтен. Дип рольдә тамашачыга яхшы таныш Артур Исламов. Яшь токташына Илгиз Мөхәддинов уйный. 24 яшьлек киләчәккә зур өметләр багылаган бер егет. Һәм бу роль миңа бик якын. Хәзерге көндә дә мин ничектер киләчәккә ниндидер планнар төзим. Өметләнәм яхшылыкка, шундый тормышымда күп ниндидер әсәрләр күрергә, эшләргә алар белән, музыка белән бәйле. Шул якын миңа бу образ. Токташның илһамчысы ролендә Эльза Исламова үз образын шактый катлаулы булуын яшермәде. Минем өчен бик кыен, әлбәттә, чөнки анда партиясы да бик драматик, һәм инде роле дә бик кыен, либреттосы бик кыен иде. Сүзләре анда бик шундый теге поэтик яныннан бик матур да ул, һәм җыр буенча, опера буенча ул бик кыен текст. Аны ятларга да бик кыен. Аны әйтергә дә бик кыен аны. Шуңа күрә инде бу роль минем өчен ул бер ниндидер икенче дәрәҗәгә күтәрү ничектер менә шуларак. Либретто авторы Рүзәл Мөхәммәтшинның бу күптәнге хыялы булган. Мин гомер буе Токташны яраттым. Мин аны беренче укуымда гашыйк булдым аның иҗатына. Шуңа күрә һәм бүгенге көнгә кадәр даими рәвештә укып, өйрәнеп, биографик материалларын, караламалары белән оригиналь әсәрләрне чагыштырып, хатларын укып. Шул менән бөтенесе бер мизгелдә җыелды да, мин инде иң беренче тулаем картина тугач күз алдымда. Булар буенча бик матур бер моноспектакль шәп булыр иде дип күз алдыма китергән идем. Бик зур фаҗига минемчә. Ул безнең милләтебезнең бик авыр ярасы. Аның иң тетрәндергече шул да, ул шигырьләрендә бер төсле булса, хатларында, истәлекләрдә без гомумән икенче кешене күрәбез. Бер актлы операны тамашачы тында алмый карады. Соңыннан артистларны алкышларга, чәчәкләргә күмделәр, сәхнәдән җибәрмәделәр. Токташның менә шушы гомер юлын искә алганда, аны бит инде бик нык тәнкыйтьләр. Синтеге мәңгелек темасына фәрештәләр турында язганда, пәйгамбәрләр, безгә менә социалистик чынбарлыкны тасвир торган шигырьләр кирәк дип, шу совет заманына яраклашып бетә алмый һәм үзе дә һәлак була. Аның үлемен әлбәттә һәлак булды дип кенә бәяләргә мөмкин. Ләкин менә шын шигъриятның җиңеп чыгуын, шын музыканың җиңеп чыгуын күрсәтә дип уйлыйм мин бу әсәрне. Бик күңелне эләктереп ала. Аннан соң бик көчле артистлар, көчле состав. Гомумән мин бик шатландым монда Токташ ролендә Артур Исламов булганга. Без Артур Исламовка инде бик теге элегелектән таныш һәм эшләгән дә бар безнең белгәнегезчә инде карап булатын чыгардык. Минем Токташ операсы тагын кайчан куелыр, әлегә билгесез. Тинчурин театры сәхнәсендә димәк әле кабаттан Кара Пулатны да күрергә мөмкин булачак. Ләйсин Хаҗиева, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Бөек Ватан сугышына кадәр салынган йорт тарихы. Көткән иде, что папа пришлет, безгә хат җибәрер дип.
Патшалин это кат түгел әйтәте. Ниме? Похоронка. Кызылорда татарлары яныннан. Семьясында өйрәнергә кирәк дип мин уйлыйм. Татарча өйрәнәсе киләләр балалар. Чәтегә алар тиз өйрәнә. Яшьләр һәм моң. Сөйініп әйт алабыз, әйбәт, күшле тавышлар бар. Төмән өлкәсенең Карбан авылында Советлар Союзы геройы Хамит Ниятбаковның тууына 115 елны билгеләп үттеләр. Совет солдаты сугышка кадәр яшәгән йортны аның кызы күрсәтте. Бирдә инде яшәп булмый, әмма әтисе турындагы хатирәләр бар. Безнең төшерү төркеме Хамит Ниятбаковның кызы Карбан авылында булды. Ремонттан да менә ясаганлык күрәмсез. Все уже валится, дверь не открывается. Бөек ватан сугышына кадәр төзелгән үй. Әнисә Ниятбакова 3 абыйсы һәм сеңелләре белән үскән әлеге йортны инде күп еллар буена сакларга тырыша. Аны әтисе фронтка киткәнче үз куллары белән салган. Ул аның истәлеге. Ни кызганыч, Советлар Союзы герое Хамит Ниятбаков сугыш кырында ятып калган. Түшәгебез соломадан булган. Ястык тоже. Но потом все вместе спали. Брат, сестра вместе. Әти-әнисенең уртак фотосурәтләре булмау сәбәпле балалар рәсемнәрне туплап фотоколлаж ясаганнар. Әнисә Ниятбакова әтисен бөтенләй хәтерләми. Бөек ватан сугышы башланганда аңа 1 яшь кенә була. Әмма әтисенең үлеме турындагы хәбәрне яхшы хәтерли. Көткән иде, что папа пришлет, безгә хат җибәрер дип. Патшалин это кат түгел әйтәте. Ниме? Похоронка дип. Карагагас. Аннан безгә бирде. Безнең әнием вместе собрал. Я ебалты кочагына. Сидим, мы плачем. Они плачут, так и я тоже так же. 1944 елда санитар Хамит Ниятбаков сугыш кырында яралыларны коткарганда һәлак була. Ә 1 ел элек хәрби хәрәкәт барган җирдән 86 яраланган солдатны коткарган өчен аңа Советлар Союзы герое исемен бирәләр. Әнисә Ниятбакова әтисенең йортын бик кадерләп саклый. Биредә яшәп булмау сәбәпле 1972 елдан башлап Әнисә Ниятбакова күрше йортта гомер итә. Кечкенә генә итсәгә әнием төсеп киткән. Айда, гәрәгез. Хамит Ниятбаковның оныклары һәм оныкчыклары бергә җыелып батыр бабаларын искә алалар. 4 баланың берсе Әнисә Ниятбакова. Әтисе турындагы истәлекле хатирәләрне оныкларына тапшырасы килә. 1956 елда авыл янында агач очкыч утырганын искә ала. Аннан Николай Шверник чыккан. Ул герой Ниятбаковның батырлыгын тасвирлаган китапны аның хатынына тапшыра. Әйберләп килде. Итек, полушубыкны килде. Кителе юк. И фуражка. Атсык булгач, голодуем, әйеме ат. Әни маны итекне картошкага урыс авылга барып мине китте тәйбәрде. Карбан авылы мәктәбендә герой хөрмәтенә багышлап стенд ясаганнар. Җиңү көнендә биредә искә алу уза. Сугышка кадәр Хамит Ниятбаков күмәк хуҗалыкны җитәкләгән. 2003 елда Карбан мәктәбенә Советлар Союзы герое Ниятбаков Хамит Ахметович исеме бирелә. Ул үзенең батырлыгы белән Карбан авылны данлады. Шуның өчен без аның исемен һәрвакыт хөрмәтләйбез. Мәктәп музеенда Хамит Ниятбаковка тулы бер бүлек багышланган. Биредә укучылар белән хәтер һәм патриотик тәрбия дәресләре үткәрелә. Ученики нашей школы, жители деревни приходят на митинги, приходят на праздничные мероприятия, когда мы их приглашаем, и знакомятся с историей села, с историей жизни и подвига нашего героя. Хамит Ниятбаковның тормышы һәм батырлыгы турында искиткеч кешеләр тормышы сериясеннән Ханиса Алишина авторлыгында китап чыгарылган. Бүген Төмән урамнарының берсе Хамит Ниятбаковның исемен йөртә. Динара Хабибуллина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Казакстан Республикасының җылы көньяк җирләрендә урнашкан Кызылорда шәһәре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Биредә безнең милләттәшләребез дә гомер итә. Үз эшчәнлекләрен алып баралар. Кызылорда татарларында кунакта безнең хәбәрчебез дә булып кайтты.
Сырдарья елгасы буенда урнашкан Кызылорда шәһәрендә безнең милләттәшләр саны 1000-гә якын. 1991 елда алар үз мәдәният үзәген ачып җибәргәннәр. Татар үзәге ачылганда кырыс, гыйнвар суыклары булса да, кеше күп килде дип искә ала Татар үзәгенең җитәкчесе Гайзатуллина Галия. Йомышна апарганда біз ойладық, что только мероприятие болса, это біз не совсем барын көрсатабыз и решили, ойладық, что керек бізге китапларны, брошюркаларны шығарға. И бірінші брошюрка и об активистах татарского центра. Шулай ук бердә сабан туйларда гөрләп үтә. Милли уеннар белән бер рәттән сабан туйда ат чабышлары, зур концертлар оештырыла. Шулай ук Татар үзәгенең үзенчәлекле бәйрәме балалар сабан туйда бар икән. Балалар куанып киләдер. Хәзер ул балалар уже, Аллаһка шөкер, уже үзе дә үсеп киттеләр. Татар үзәгенә нигез салучы, бөек укытучы Әхмәдиева Нәгыймә Абдул кызы һәр вакыт хөрмәттә. Аңа багышлап концертлар, кичәләр оештырыла. Татар үзәге инициативасы белән 2017 елда Кызылорда шәһәренең 112нче урта гомуми белем бирү мәктәбе Нәгыймә Абдул кызының исемен ала. Биредә мемориал такта куела. Әлеге мәктәпкә ул нигез салып директор булып эшләгән булган. Шулай ук әлеге үзәктә үзенчәлекле бер гадәт бар. Һәр айның 1нче ялында татарлар җыелып, тәмле ризык өстәлләр корып, әрвахларга дуга кылалар, Коръән багышлыйлар. Әлеге йыла 50 еллар элек башланып киткән икән. Кызылорда татар үзәгенең үз ансамбльләре дә бар. Олылар ансамбле Сарман дип атала, әнәни җырчылар ансамбле Жасмин исемен алган. Әлбәттә, татар үзәгенең мәрҗәне татар дәресләре бүлмәсе. Биредә киләчәк буын үз туган телен өйрәнә. Өйрәнәсе киләләр балалар, вообще телгә алар тиз өйрәнәләр. Чыннан да, балалар бик сәләтле булып чыкты. Дәрестә дә актив катнашалар, төрле җырлар, шигырьләрне яратып өйрәнәләр. Боегып яшмәгез, үкенмәгез үткәннәргә. Булашакка фал салмагыз, булашакны уйламагыз, барын саклагыз. Сөйкемле карасын кояшка син, бар тормышны нурга күмәсен. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бәре тик син генә беләсең. Кызылорда шәһәре татарларының яшәеше игътибарга лаек. Кайда яшәсәләр дә тамырларын онытмыйлар. Эшләре уңышлы, гамәлләре саваплы булсын. Таңсылу Насырова, Татарлар, Кызылорда шәһәре, Казакстан. Бүтін дөньяга гөрләүче, яшь талантларны берләштерүче Вахапов исемендәге фестивальнең 15 еллыгына багышланган гала-концерт Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концертлар залында узды. Биредә яшь башкаручылар конкурсы җиңүчеләре, фестивальнең төрле еллардагы лауреатлары һәм чакырылган кунаклар чыгыш ясады. Вахапов фестиваленең гала-концертыннан безнең репортаж. Халык күңеленә моң каплан салышы. Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале хакында ишетмәгән моң сөюче татар сирәктер. 2019 елгы яшь башкаручылар конкурсына рекорд санда гаризалар кергән. Быел аларның саны 157. 2017 елда исә бу сан 123, ә 2015 елда 97 иде. Вахапов исемендәге фестиваль конкурсы 2 елга бер тапкыр үткәрелә. Соннардан күренгәнчә, яшь талантларның конкурс белән кызыксынуы елдан-ел арта. Конкурс ул бит үзенең сынауның бер юлы. Ул менә безнең әйтик шундый дәрәҗәдә чүри утыра. Ренат Ибрахимов дәрәҗәсендә чүри утыра иде. Безнең анда Реза Ахиярова кебек композиторлар, безнең Зилә Сунгатуллина, Венера Ганиева кебек, Мингул Галиев кебек җыр сәнгатының инде теге бик көчле шәхесләр. Аларның каршында чыгыш ясау, аларның теләкләрен ишетү, аларның фикерләрен ишетү бу бер дәрәҗә. Икенчедән, әлбәттә, аларга бит зур сәхнәгә чыгу мөмкинлеге бар, халык алдында күренү мөмкинлеге бар. Һәм менә безнең бит инде турамында Казан укыйклары, профессорлары, алар инде кайберләренә хәтта күзә салалар иде бит. Менә мин буның белән эшләр идем дип, моны укырга чакыра идем дип бит. Әлбәттә, тагын бер юлы бар, ул, мәсәлән, Рифат Фаттаховтан продюсерлык килешү тәкъдим ителү.
Тагын саннарга килсәк, быел жюри 157 катнашучының 107-сен икенче турга, ягъни ярым финалга үткәргән. Ул Уфа һәм Казан шәһәрләрендә узды. Ә инде конкурсның йомгаклау туры Казан шәһәрендә. Сизесезме, талантлар быел күбрәкме? Гомумән татар моңы? Аны елдан елга бар. Менә ничәнче ел бу конкурсына барабыз. Безнең Татарстандан да Башкортстандан күп егетләр, кызлар киләләр, яхшы тавышлар белән. Бәлки яшьләргә ниндидер киңәшләрегез бардыр, менә шәхсән үзегездә. Ну, беренче кирәк яхшы вокальная школа кирәк. Укырга кирәк. Яхшы педагог булырга тиеш. Менә әзерлек елдан-ел безнең сыйфаты арта. Чөнки башка конкурсларга караганда Вагап конкурсының таләпләре дә, аның ничек әйтим, дәрәҗәсе дә биегрәк. Монда инде чын мәгънәсендә профессионаллык өстенлек тота. Sizningcha нәрсә бирә Вагап фестиваль яшьләр өчен, яшь башкаручылар өчен? Үзенә күрә бер трамплин нәрсә менә бу? Әлбәттә, кеше күрә, халык күрә. Әлфия Авзалова конкурсында да беренче урын алган иде, ләкин мине гала-концертта җырлатмадылар нәрсәгәдер. Ә менә инде Рифат абый инде мине быел гала-концертка ничектер беренче урыннарны чыгардылар җырлатырга. Мин бик сөендем. Нинди җыр башкарасың һәм Әлфия Авзалова репертуарыннан Төнбоек дигән җырны башкарам. Катнашучылар көчле идеме быел менә синең белән? Быел көчле иде. Уфа якларыннан, Башкортстаннан бит инде бик көчле җырчылар булды. Теге Гади районнан, теге килгән, җырлап кына киткән, шулай ничектер неожиданно булды инде. Бу фестивальдә инде мин конкурсант буларак түгел, музыкант буларак катнашканым бар иде. Оркестрда утырып, җырчыларга уйнап. Бу фестивальдә быел катнашырга булдым. Ни өчен? Чөнки аның быел 15 еллыгы. Һәм 3нче лауреат премиясына лаек булдым. Аллага шөкер, рәхмәт оештыручыларга. Алдагы көннәрдә дә, алдагы елларда да шушы конкурс дәвам итсен иде. Инде Вахапов исемендәге фестивальнең 15 еллыгына багышланган гала-концерт Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концертлар залында гөрләде. 1945 концерт, 125 лауреат. Әсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләчәге бар милләт без, шәхесләргә бай милләт без. Халкыбызның күренекле ул кызлары белән горурланып, аларның эшен дәвам итеп яшик. Сау булыгыз.